сәгатьтән минем яраткан, хөрмәт иткән, хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хәйруллина сезгә дәртле дарманлы тапшыруымны эшләргә керештем, дусларым. Кемнәрдә дип күпләрегез сырап уйланып утырадыр, ә кемнәрдер инде күптәннән күргәннәрдер. Әйе, дусларым, сезнең яраткан, безнең хөрмәт иткән, үзләре хәзер Башкортстан Республикасының атказанган артистлары Зинира һәм Ризат Рамазановларга эшләргә килдек без бүген, дусларым. Шуңа күрә инде безнең бүгенге репортажыбыз дәртле, дарманлы, үзенчәлекле һәм бик шәп энергияга тулы булачак. Якынрак килегез, күтәренке булсын кәефләрегез димен. Кадерле дуслар, артистларыбыз ничегрәк әзерләнә икән концертларына. Инде хәзер берничә минут кына калды, кәефләрен, хәлләрен белеп чыгыйк әле. Әйдәгез минем белән сез яраткан гримеркалар. Әйе, сез яраткан артистларыбыз. Зинира үзе, Ризат үзе һәм инде аларның оештыручылары, безнең хөрмәт иткән Павел Воланихин да монда үзе нәкъ аларны тикшереп, менә концертка настройлар биреп тора инде. Зинира, сездән башлыйк инде. Хәерле кичләр, ничек хәлләр? Хәерле кичләр, Аллага шөкер. Менә тәмле шәйләр эшеп, bir-birimizni настраивать итеп, русчалатып әйткәндә әзерләнәбез. Без инде әзер 100% көтәбез тамашачыларыбызны. 4нче көн бүген концертыбыз, Аллага шөкер. Тамашачылар бик җылы кабул итә, бик сагынышканбыз. Елга теге бер генә киләбез бит инде. Һәм елдан-ел концертларыгызның көне арта, субханалла. Менә 2нче елга алайса 5-6 көн алабыз диде. Уже 2нче елга да без даталарны 4нче ноябрьдән 9нчы ноябрьгә хәтләнәбезсә, безнең концертларыбыз булачак. Зинира, мен инде кешедер инде менә курткасыннан күрмәйдем. Менә син шуны сөйлисең, мин шуңа куанып, сөйдеп, бөтен тәнем каз җимнәре белән капланды. Сезнең шатлык чөнки ул минем шатлык чөнки зур хөрмәт белән яратып эшлим һәрбер артистым белән менә настраивать итәбез бер-беребезне дип әйтеп куйдың, Зинирайма. Менә ничек настраивать итәсез? Сүзләр беләнме, ничектер менә сүзләр белән бер-беребезне тынычландырып, киңәшләребезне биреп, бер-беребезне канатландырып, шулай бер-беребезне яратып, сөеп, сөелеп диергә инде. Менә шулай. Костюмнарын үземдә менә шулай итеп бисмилләһиррахманиррахим әйтеп, бисмиллаһиррахманиррахим эшкөреп чыгарыйм әле, шушыларны киеп, концертларны яхшы итеп, уңыш итеп куйсыннар дип, алар карагыз әле, дуслар, берсеннән-берсе нинди зауыклы. Әйтергә кирәк, инде Зинира һәм Ризат Рамазановларның концертлары аларның берсеннән-берсе ялт итеп торган, балкып торган матур костюмнары белән инде концертлары аеруча аерылып тора дип әйтсәм дә һич ялгыш булмас. Менә бит әле монда, дуслар, әйтергә кирәк, сер итеп кенә әйтәм, бер өлеше генә, калганнары тегендә сәхнә артында, чөнки бар шундый номерлар бүген концерт тиз генә бер җыр белән икенче җыр арасында музыкант бер көй уйнаганда Зинира белән Ризат икесе тагы да киенеп өлгереп сәхнәгә чыгарга тиешләр. Шулаймы? Ризат, сәлам, хәерле сәгатьтә. Хәерле кичләр, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле яраткан алып баручыбыз, Розочкабыз дип әйтик инде. Зур сәлам бирдек ярмәкәйләргә. Рәхмәт инде менә. Нинди шундый игътибар сездә. Мин менә минем шул хәтлек сезгә сокланым көннән-көн арта, күпме тамашачы, күпме монда башта мәсьәлә әйме. Гаиләне контролировать итәргә кирәк. Мондагы эшне организовать итәргә кирәк. Ул арада алар бөтен нәрсәне искә төшереп, ихлас күңелдән сәламнар да җибәрәләр. Рәхмәт шундый булганыгыз өчен. Рәхмәт үзегезгә, рәхмәт хөрмәт итеп килүегезгә. Сорау костюмнар буенча музыкантлар түгел, быел шундый номерлар бар. 30 секунд эчендә киенергә кирәк. Мәсәлән, экранда инде видео барса, шу секунд эчендә син киемеңне алыштырырга тиеш, аның инде серләре бик күп. 3 замок өстеннән киеп дигәндәй, биючеләр кызлар, биюче җегетләр әзерләнеп торалар. Сәхнә бу музыканда шуны таләп итә. Рәхмәт инде Зинирга дөресен әйткәндә, мин теге кием ягыннан үземнең киемдәге көндәлек киемнәрдә минем әйткәнем бар, күп тапкыр сөйләгәнем бар. Иртән торышка минем бөтен нәрсә әзерләп куелган. Шуга киенеп чыксаң, менә көн уңышы бар. Уже нинди носки, нәрсә киенмәгән булса, все әйтәм. Зинира, кая бу? Кая бу дип тиз кызасың, Ризат? Юк, алай кызмыйм инде теге. Зинира әйтәм, ничек куймадың инде дигән шикелле. Койдым икенче җирендә бит дип әйтеп куя даган, шуннан бисмилла дип өйдән чыгып китәм. Һәр көнне шулай сиңа Зинира теге баланы бит балалар бакчасына носкиен, бөтен ичке киемнәрен әзерләп куялар. Син дә шулай әзерләп җибәрергә кирәк менә, Ризат. Көндә. Бәләкәй бала диләр бит инде, уймы, шуның шикелледер инде. Шуңа күрә теге шуңа мин ияләнгән инде, шуның рәхәт дигәндәй теге. Зинирага да бу авыр түгелдер. Үзе теләгәнчә киендерә сине. Авыр түгелдер, минең мәсәлән башка яктан булышам. Аның өчен мин кибеткә, сездә магазин диләр, бездә кибет диләр инде. Дөресе кибет инде, Ризат. Кибеткә йөрим, шуңа күрә теге ул миңа менә шуны авыра куша. Мин кибеткә барып итәм. Ул мәсәлән ул эшне бик яратып тормый теге. Киенү ягыннан әйбер, ул менә син әйтә
парадокс инде мәсәлән, ул сөт апайта икән, обязательно теге беренчесен ала. Мәйтәм, ортагысын ал, свежий, орта бит дип инде. Мин аны белмим инде. Мәсәлән, колбаса алга икән инде. Мәйтәм, монда куриный механический балки, мәйтәм, тавык механический нәрсә ул ди. Мәйтәм, менә тавык бар да, виш җанын җоккагач, менә мясорубкадан бутый бар дагы бөтен сөяге белән бергә, менә ул механический. Шуңа күрә мәйтәм, мясо цыпленок, бройлера, кусковыйны алырга тырыштым. Уф, әйдә, лучше мин синең киемеңне җыеп куям, ни, син әнә үзең кибет киерсең ди. Менә безнең шулай бүленгән. Тағы да гримерка күз саласы килә. Әлбәттә, артистларның әзерләнгән мизгеле ул бит инде сезгә дә аеруча кызык, дуслар. Миңа да аеруча кызык. Менә кызлар, карагыз әле монда. Биюче кызлар дип аңлыйм мин. Шулай бик креатив киенгәннәр, яшьләр, матурлар. Зинира алардан бер дә яше белән дә, гәүдәсе белән дә, субханалла, аерылып та тормый. Зинираның инде аның генетикасы шундый, аны мин һәрбер концерт саен сорыйм, Зинира, син вообще ашыйсыңмы ул дип. Гомумән син яраткан ризың бармы, Зинира? Мин ашлар яратам. Мин күбрәк ашлар, но аннары генетик, мин үземдә булай да авыр ризыклар ашамыйм теге. Мучной төнгелеккә ашамаска тырышам, аннары соңны ул алай димә, мин Уфа сәнгать училищесында укганда фотоларны күрсәгез, бер җибәрмен әле куеп алырсың передачада, яме. Минем хәзер әниләр көлә. Менә ич булса матур вакытың иде. Әни кара инде әйтәм. Дуңгыз. Ну вакытны минем бит инде 16 яшьтә укырга кирдем. Уфага бит инде самый теге переходный возрастта булгандыр инде. Авылдан соң чыктың, эш юк, берәр таба кызлар белән бәрәңге ашап бетерә идек. Хәзер күз алдыма да китерә алмыйм. Макарон шарайтайсыз? Макарон дигән инде макарон бәрәңге һәман студенттар шул бит инде әле ито шулай ашасаң. Теге безнең заманда андай бикмак нәрсәләр дә юк бит инде, бургер нәрсәләр әйме. Без үзебезнең шул авыл ризыгы иде инде. Ит, макарон, бәрәңге, сөтләп торып, бәрәңгене тәмле итеп, жарить итеп, ипи белән, ипине теге сөткә манып торып ашыйдык. Иң тәмлесе шул бит инде авыл каймагы. Без Башкортстаннан кызлар белән яшәйдек бит инде. Хайбулла, Бүрген якларыннан тәмле иттереп, сөтләр, каймаклар алып киләләр. Мин үзем Карелгә еш кайтмый идем. Менә шуңа күрә теге генетика дип кенә булмый инде. Әзрәк ашап ташласаң ул барыбер куна бит инде ул. Бер дә куңган кебек тоелы, менә ничек бар, шулай кебек тоела инде. Ну үзем менә шушы беренче теге блюдо, первое блюдо дип әйтәләр бит инде. Ашка өстенлек бирәм инде, җиңелчә ашыйбыз. Ризатта шуңа ризамы, җиңелчә генә ашлар, ризыклар ашамы? Самое главное ит булсын. Мужик кешегә ир-атка бит инде ит кирәк. Итле булса, ул якка пөп күстимәсен. Нәрсә бар шуны ашый. Әле кай вакыт безнең теге вакыт юк бит инде. Икенче көнгә дә ашарга кайтабыз. Әтисе нәрсә ашыйсың, например, да свежий аш пешереп куям или второй. Яни син нәрсә бозулай да миңа шуны бирде. Лиш бер ризык әрәм калмасын. Ул якка күстимәсен теге. Төрлеләр була диләр бит инде. Кемдер менә кыздырылган җылыткан ашны ашамый икенче көнгә диләр. Әйе. Ул якка ризат ни түгел, ваксу түгел, Аллага шөкер. Ул бөтен яклап та җиңел инде. Барыбер дә ниндидер җитешсез ягын без аны Зинирдан ишетәбез, барыбер дә. Без сире дип кенә тапшыру. Дигәне берәр кайшан дигән әле пока күстимәс. Үзенә карагыз Ризатның, карагыз ничек. Тикшереп кенә карап тора ул. Нәрсәләр сөйли? Тикшермим, әйдәгез башлык концертны башларга куштылар. Всё, изге сәгатьтә хәер ниятта озатабыз артистларыбызны. Башкортстан Республикасының атказанган артистлары Зинир һәм Ризат Рамазановларның концертлары башланып китте, дуслар. Үзләре ялт итеп торалар. Карагыз әле, нинди матур сәхнә бизәлеше. Ул музыкантлар, ул биючеләр. Рәхәт шәп концерт булачак. Сертиф тапшыруның бу чыгарышы да шулай ук сезнең күңелләрегезгә хуш килер дигән ышанычта калам, дусларым. Ризатны инде без үзе булмаганда күбрәк сөйләшеп каласы килә. Ризат турында сәхнәдә шаян, энергиялы, актив, сәхнә артында да ул шулай, камера алдында шулай. Тормышта да шундый мо? Тормышта да шундый ул. Тормышта да бик шук, бик тиз кызып китә. Шул вакытны тиз сүрелә ул үз теге саклап йөри торган кеше түгел. Менә хәзер әзгенә бер нәрсә кәеф төшсә, нары уже ярты сәгатьтән уже вообще үзгәрә дә куя. Анда да бик җиңел рәхәт кеше инде ул. Сиңа тормыш көтәргә Ризат белән җиңел дип әйтә аласыңмы? Җиңел, чөнки мин үзем дә яратмыйм безнең теге менә, теге дуслар арасында була бит инде теге, я кәефсез булса сөйләшмим. Минем уже күңелемне теге киртәләп йөри. Менә безнең кызда кайбак теге мәктәптән кайда нәрсә булды?
Юк булмады. Нәрсә монда? Сөйләмәйтем. Сөйлә, хәзер теге күркәк кебек кабарасың. Лучше сөйлә ди. Ну, тара-бара ул да нитер инде ашылып, нитер китер кыз бала, ул безнең тыныч, скромный дип әйтик инде. Аңа әтисе дә әйтә, син лучше миңа сөйлә барысына, мин белим дип, без бит инде шуңа күрә әтиң, бергә уртакка салып сөйләшик. Ул синең проблема булсамы, берәр кайгы түгел инде шундый. Мәктәптә әзрәк булган инде әйберләрне кайтып сөйлә, без аны бергә утырып, бергә аңлашырбыз, аңлатырбыз дип, менә шундый киңәшләрен бирә. Рәхмәт сезгә. Уфа! Рәхмәт дигән. Күзләр тимәсен сезгә. Әлегесе мизгелләрдә без Башкортстанның атказанган артисты Ризат Рамазанов белән менә Яшьләр сараеның үзәгендә басып торабыз сәхнәсенең, әйме? Теге яклап 1100 тамашачы. Бүген бер буш урында калмаган. Ризат, бала чагыңда син гомумән председатель буларак хыяллангансың, әйме? Уйлаганыйңмы, менә син шундый танылган артист булып, үзеңнең тормыш иптәшең белән, әйме, меңнән артык тамашачыны 4 көн җыеп Уфада тотырсың дип. Өмрімде дә уйламаган идем. Бер Казан вокзалында не белән электричка, безнең Шәмәрдәнгә электричка белән кайтайык, Шәмәрдән дигән станцияга. Bir şeygan apaysa, давай погадаю, әне гайди. Әне де, юк, де, кетегіз бар ди. Bu тияды сен знаменитый будет, вот посмотришь ты инде. Мен де вакытта врач булып бирсем килгән, больница онда күп биргән. Мәйтәм мин biraz знаменитый врач булам бирде, уйлап куйдым, знаменитый бу дигәч инде. Ну, Аллага шөкер, мин теге үземне бүгенге көндә йолдызга санамыйм инде. Ну, Аллага шөкер, тамашачыларыбыз безнең иҗатыбызны санлап, заллар тутырып, иҗатыбызны хөрмәт итеп килгәннәренә бик зур рәхмәт. Сез безгә бөтенегез бик кадерле, чөнки бу тамашачылар бер төкләп җыелганалар. Беренче елны Уфаны куйганда залда әллә 300 кеше, әллә 200 кеше, шулай артып, Аллага шөкер, үз кешебез белән ел саен артып торабыз. Һәм инде Уфада да һәр елны бер концертка күбәйтеп барабыз, Алла бирсә. Кызыгыз менә Айгизә холкы буенча Зинера кемнән ныграк ошаган? Ой, кемгә ныграк ошаган? Ул безнең бик нәрсә дип әйтергә, теге кичкенәдән үзе генә дип әйтергә кирәк инде. Ризатның безнең сеңлесе Гөлсирем белән үсте бит инде ул. Ул кичтән ятканда да иртәгә мине кем килеп ала? Аны менә уже башында теге бүтән балалар бүтән нәрсә уйлап ятса, бәлки теге тәмле ризыклар, тәмле уен турындаймы? Ул безнең иртәгә мине кем килеп ала? Чөнки теге Гөлсирем укуда булганда, әле бер кеше карый, әле бер туганнар карый, мәшә иттереп, аннары гына без караучы килде, бер апа килде. Шуңа күрә ул бик тыныч ул. Төптән уйлап, аңа безгә әйтәләр инде укытучылар да сезнең кызыгыз теге оларча фикерле менә төптән итеп барысын уйлап, ул бер кайчан да теге ашыгып, нитеп нәрсәләр эшләп куймый. Шул ягы бар инде. Тыныч ул. Үсәт шәничек булар инде. Әйе, миңа да аның белән аралашу бәхете татыды бит. Әйе, без Туган көн бәйрәмендә. Әйе, мин аның белән шул хәтле аралашудан ләззәт алдым. Ул шундый акыллы, тыныч итеп, бик дөрес итеп фикерләр йөртә, ул җавап бирә, ул субханалла, әйе. Улыгыз, аңа бүген яшь, Рияз бит инде аның исеме. 3 яшь, менә майда Алла бирсә 4 яшь була, балалар бакчасына йөрибез. Бик хәзер менә теләп йөри башлады, аңлап. Яраткан уже иптәшләре дә бар. Шуның белән уйныйм дип бик безнең тәрбияче безне бик нык ярата Илмир Ринатовна менә максаттан файдаланып дип әйтик инде, рәхмәтләр әйтим әле ул безнең Айгизә безнең тәрбиячесе булды. Менә хәзер Айгизәнеке дә әле безнең ул коллеги тәрбияче хәбәрсендә алырга кирдем дә, теге уйный торган җирләре, аннары сразу спальня бит инде. Карын бөтен балалар басып тора, Рияз юк, тәрбияче юк икән. Куям икән дип, спальнядан чыгып килә Илмир Ринатовна, артыннан Рияз. Мин охрана белән инде ди. Кая гына барса да артыннан йөри икән шулай. Мин аны теге үземчә аңлыйм инде, ул аны якын итә. Без бит инде аның янында гел юк, теге әни янында юк, әти янында юк. Мин шуңадыр дип тә уйлыйм, менә аны якын итеп. Рәхмәт инде бик зур аңа, безне аңлап шайтыр баланы якын итеп безгә булышканы өчен. Үзләр яшуг инде, шук әле малайларга бигрәк тә башка төрле. Ой, хәзер бөтен теге яңалыклары көннән-көн ачыла, бик пүтү күстимәсен оста сөйләшә ул безнең сүз остасы, теле дә иртә чыккан, хәрефе дә әйбәт чатка иттереп әйтә. Әтисе малай инде ул безнең кыяфәте дә ошаган дип әйтик инде, теге шундый, шаян. Риязны калдырып чыгып киткәндә гастрольләргә аңа ничә яши Зинера?
Ой, гастрольләргә безнең майда туды да, без аны 2 айдан калдырып чыгып киттек. Инде сабантуйлар чырыйды бит, инде 3 көнгә Уфага киттек. Менә шуннан соң ул безнең теге искусственный дип әйтик, инде ошоға көчте, кайттым, уже все, оныткан безне. Шуна, яни дә әйтте, инде минем кайнана ярар, үзең дә азапланырсың Зиньяра ди, аннары юлларда йөрисез, баланы да азаплап, ярар кеше баласы үсә бит әле, үсер ди, хәзер теге смесләр дә начар түгел дип әйтик инде. Менә шул хәзер инде менә әле быел әзрәк кенә аңлый башлады. Сез ләлә әйтәсез дип хәзер инде аңлый башлады. Әнигә бик зур рәхмәт. Менә Ризатның әнисе әйтеп үттем инде, кайнана килеп карый. Без кайтканда алга кайтып китә инде. Минем сеңелкәш гүзәлебез дә шу бергә мәш киләбез инде. Син Зиньяра бу сорауны биргәндә күз яшьләрең чыкмаса ярый. Син үзең генә беләсеңдер инде йөрәк белән калдырып чыгып киткән балаларыңны, әйбәт. Ул авыр дөрестән дә теге җиңелләрдән түгел, чөнки менә балаларны без әйтәбез инде үскәндә күрмибез. Иң тәмле вакыт менә особенно Рияз әйтәм ул кайта да мине кочаклап ят. Әле теге төнне караңгыда маша сыенып йоклый, улым әйтәм син тынып аласыңмы? Мин сине күрмим, маша әйттереп менә әле төнне дә шулай мин сине күрмим, бик көтеп ала ул безне дөрестән дә. Иң рәхәт тәмле вакытлары, аннары Ризат әйтеп куя инде, әйдә бер олыгайган көнгә өченчегә кыз алып кайтабыз дип, кыз кеше тәмле бит инде ул. Әтисем әйтәм, теге мин дә алып кайтырмын, әле алай үземне карт дип дә әйтмим. Миңа балалар жалко, роза беләсеңме? Аны Калдырып чыгып китү мезгилләре. менә иң авыры шушы. Мин инде беләсеңме, җәй көне теге без вроде бы өйдә шикелле бит инде, ну концертларга әзерләнәбез бит инде. Менә теге балалар көтә бит әле, мәктәпкә укырга вакыт җиткәч, старший классларда уку башлана дип әйме. Минемдә шушы үзем шул ук вакытны гастрольгә чыгасы килә, концертлар сагынара, шул вакытны йөрәк түп көннән көн якына шушы авыр менә йөрәккә, әпәт менә шушы балаларны калдырып чыгып китерергә дип инде. Шул ягына бар. Калганы рәхмәт тамашачыларыбызга, Роза. Иң мөһиме менә тамашачылар йөрсен. Менә шул 2 балагымны калдырып, дөньяңны калдырып чыгып киттеп, ише килеп залыңа кеше дә җыелмаса, ул ничек авыр була. Аллага шөкер, төркемебез тулы, төркемдә безнең 15 кеше, үзебез әтисе белән менә шулай бергә булсак, бердәм булсак, барысы да яхшы булыр, Алла бирсә. Вы слушаете нашу музыку, да? Очень люблю, в машине тоже включаю. Песни пою сейчас, которая была вообще огонь. Ну, Сухум там. Сухумухая. Главный талант. Я что могу сказать? У вас хороший вкус, Анна. Спасибо. Хәзерге конкуренция заманында шулай ук безнең парлы гаиләле дуэтлар да көннән көн үз өстендә эшләп, концертларын гөрләтеп куйган заманда Ризат бик авыр драйм иҗат итә гомумән. Җиңелләрдән түгел, но конкуренция кирәк ул, чөнки конкуренция булганда эзләнәсең. Тегенче дип әйтим, менә артистлар бөтен теге программаны, яңа программа эшлибез бит инде. Ага, бер артистта мондый бар, бер теге яхшырак эшлим дип, менә дигән программа килеп чыга дөресен әйткәндә теге. Һәрманда эзләнүдә бит инде менә кешене гел хәшәк. Кайда эзләнәсез сез менә Ризат? Чит ил артистларын карыйсызмы сез? Үзебезнең татар башка эстрадасы артистларын концертларын карыйсызмы? Менә эзләнү кайда бара? Вакыт булса, теге без инде Казанда булганда артистларның һәрберсенә концертка килергә тырышабыз. Билет алып, шопырткана дип әйтегән диме теге, чөнки хезмәт ул. Артистның дагын сәхнәгә шәшкәсен, бүләген биреп, булай инде әгәр дә вакыт булмый икән инде, төрле социаль карыйсың инде менә урысча әйтмешли фишка бар. Кара менә үзбәк эстрадасында менә бүгенге көндә казах эстрадасы бик алга киткән, бары караштырга алыйсың. Костюмнар ягыннан тагын нәрсә эшләп була. Ну, кызганыч теге әллә нәрсәләр эшлисе килә ул. Ләкин бүгенге көндә сәхнәләр районнарда бәләкәйрәк. Әле кайсы бер җирдә штангетта төшми дигәндәй, теге аның авырлыклары бар инде. И күтә мәсәлән, ниндидер бер шоу эшләр өчен генә дәген җегетләр 2 көн алдан аны җыярга тиешләр. Ә монда мәсәлән беренче көнне син Нижний Новгород булса, Мәскәүгә безнең менә төнлә белән концерттан соң 3 сәгать аппаратураны җыясың, 3 сәгать концерт куясың, 3 сәгатьтән кире җыясың, 7 сәгать Нижний Новгородка барып, тагын уже көндез аппарат җыеп куярга кирәк. Шуңа күрә теге физик яктан да өлгереп бетеп булмый инде. Ну бүгенге көндә инде без теге сыйфатка эшлибез, чөнки нәрсәсе дә бар, теге сыйфатка эшләсәң, ул барыбер үзенең нәтиҗәсен күрсәтә. Тәүфик башы тәртип дигән шикелле, тәртипле булып, матур булып яшәсәң, эшләсәң, бар да яхшы була, Аллага шөкер. Бу безнең яраткан җырчыларыбыз, Рамазановлар.
келдік. Бәләбәйдән махсус килдегез концерт өчен. Концерт үшін келдік. Недавно болдылар Бәләбәйдәләр бит. Біз бара алмадық, ну, по обстоятельствам. Шуңа бүгін уже осақы күннәрі Уфада болғаш, онлайн билет алдық та, машинаға отырып шоқтық мұнда. Рамазановлар, бәхетле болыңыз. Сіздің есіміңіз нешек? Вас как зовут? А вы кого больше любите, меня или Зиниру? Зинера һәм Ризат Рамазановларның пары башка дуэт парлардан нәрсә белән аерылып тора. Алар 95% җырларын концертларында нәкъ дуэт итеп башкаралар. Һәм аларның һәрбер җырлары шундый мәгънәле, эчтәлекле, бар араларында дәртләре бии торганнар, ә бер менә шундый уйландыра торганнары. Ничек хәлләр? Бүген нашар энергетика юкмы залда? Юк, бик рәхәт, бик җиңел. Һәр ел көн сайын шулай. Рәхәт ничектер, без теге борчылып чыгасың бит ул. Эх, ничек микән тамашачы сүзләрне кабул итер микән дип, аңларлар микән дип әйме. Бик рәхәт, бик шундый прям үзебезнең тамашачы. Аннары менә безнең Уфада концертларны оештыручы, безнең җегетләр дә әйттеләр. Зинера, Ризат, у вас они вообще отличаются от всех. Мәйтәм, ну ничек соң инде ул мәйтәм, алар мөгезле түгел бит инде димен. Нет, вот ты. Они какие-то другие, они отличаются, потому что аларда тикшерәләр бит инде концертны оештыргач. Когда вот они выходят, я вижу по их эмоциям, они как-то вот обсуждают, шулай төптән фикер белән шулай итеп. Ну бик приятно, Аллага шөкер, шул хәтле рәхәт үзебезнең тамашачылар исән сау гына булсыннар. Егетләр, ничек сезгә бүгенге залның энергетикасы аерыламы алдагы 3 көннән? Аерыла, конечно. Нәрсәсе белән аерыла бүгенгесе тамашачы? Халык барса ял иткән, алга таба инде безнең яллар бөтен заряженный шәп. Бүген сезгә димәк күбрәк кул чаптылар. Ая. Гомум. Ярар, без аңлый бит күзләреннән күреп тора татарча, аңлый. Понимаешь бит, әйме татарский? Дигәч аңлый инде. Ярый, менә нәрсә эшләргә ярамый? Зинера һәм Ризат Рамазановлар төркемендә егетләр. Нәрсә эшләргә ярамый? Нәрсә эшләсәгез сезне бик әрлиләр. Сәхнәдә басып торырга ярамый, просто басып торырга ярамый. Һәрвакытта движение, һәрвакытта энергия булырга тиеш. Шул тиклем матур концерт, шул тиклем уйланылган, шул тиклем матур итеп эшләнгән. Ризаттың һәр адымы шул тиклем матур. Нимә һөйләһәлә, нимә тураһында әйтһәлә, аңа килешә, үзен аса. Зинераның тавышы шул тиклем матур инде. Рәхәтләнеп ял итеп. Әхирәтләребез белән килдек, рәхәтләнеп ял итәбез. Рамазановы, мы вас любим! Молодцы! Ризат, менә чынлап та сәламәтлегеңә килгәндә дә әйтми калмый мөмкин түгел. Мин инде тамашачыларның, артистларның нинди хәлдә һәм халәттә булуына карамастан, менә шушылай итеп, намуслы итеп хезмәт куюларын аңлатып китәсем килә. Дөресен әйтергә кирәк, Ризатның кичә чак кына сәламәтлегенә диагноз куйдылар, шәймә әйтәбезме нинди икәнен. Әйт, ни, теге якланып та теге жәлләтеп әйтә түгел инде, син сорагаш кына. Уфага килдек, УМПОда концерт куйганда, җырлаганда теге тамакка тын җитми инде. Нәрсәсен бу хәзер йөткүр дә бар шикелле, дөрес түгел бу. Яра үтәр әле дип, мин инде 1-2 көн йөрдем. Кичә йөткүр дә башлагач, төнне белән йоклый алмагач, больницага барган идем. КТ эшләткәннәр, синең ди двухсторонний пневмония ди. Больницага ятырга кирәк сиңа ди. Мәйтәм больницага ятып булмый әле, 2 көн Уфа концерты калды. Шуңа күрә лечениене отказ яздым да инде, даруларны уколлар алып. Зинера, әйе, 2 тапкыр көнгә укол ясый, аның уколларының авырта торганнары кичкә ата бирисең. Шуңа күрә дарулар, Аллага шөкер инде, әйбәт сакланырга. Хәзер 3 көн яллар алып, шуңа терелеп бетәбез. Икесен дә бер тигез яратабыз. Бәхетле, тигез гомер, парлы гомер аларга. Балалар исән сау карап үстерсеннәр. Матур концерт. Шул хәтле мохшаны. Гел карабыз итеп тапшыруын.
Сәхнәдә әле Ризат үзенең шәхсән чыгышын башкара һәм инде аңа үзенең энергиясе белән инде күренеп торам, күзләре белән борчыла, дулкынлана, Зинира шулай бит? Аның бигрәк тә балачагы турында җыр. Менә без машинада барганда Марат Галимов шушы җырны җибәрде дә. Без беләсеңме, без бит беребез дә теге, мин дә үзем генә аерым җырчы дигән бер кайчанда уемда булмады. Ризат та шулай. Без һәр вакыт безгә авторлар җырны җибәрә, без аны кабул итәбез, дуэт иттереп. Ризат әйтә, юк инде ничектер икәү дуэт җырларга бу җыр авыррак безгә ди. Туры килеп бетмәс ди. Минем исемә төште, Ризат бит безнең 3 ел урын өстендә ята балачагында. Ризат мәйтәм, менә нәкъ шушы җыр мәйтәм, синең бит балачагың турында үзең генә алып мәйтәм башкарырсың. Өйдерсәң дә халык бик менә без күрәбез, эмоциялар бик җылы кабул итәләр. Теге бер кешегә дә андый балачак бирмәсен, балаларыбыз исән сау булсыннар, авыртмасыннар, барысы да үз аякларында булсыннар. Шуңа күрә мин сәхнә алдында теге бик дулкынланып, үземдә һәр вакыт, һәр көнне үзем аша үткәрәм ул җырны. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Без инде сезгә бу җырның бер өлешен генә булса да күрсәтәбез дуслар. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Сезгә бүген концерт? Концерт бик шәп. Мин аларның концертына беренче тапкыр түгел, уже постоянно киләм, нык ошый. Молодцы, нык яратабыз, хөрмәт итәбез, концертларыгызга нык яратып йөрибез. Молодцы, бик тырышсыз, уңгансыз, дәртлесез, мощныйсыз, молодцы, во. Сәхнә ул шир диләр, әйме, бер тартса кире җибәрмәйдләр. Алай да менә гөл генә шулай булмас бит, Ризат. Барыбер да аңларга кирәк, әйме, менә киләчәктә теге запасной аэродром диләрме, ниндидер җитди эш башларга, нәрсәдер булдырырга, әллә инде булдыра башладыгызмы? Киләчәк ничек күз алдына китерәсез? Әле ниндидер теге моны булдырырга дигән уйлар бар инде ул, ләкин аңа финансы кирәк. Әле менә бу эшне тагын да үстерергә кирәк әле. Шуңа күрә әле арка таба уйларга иртәрәк дип әйтик инде. Әле менә бөтен көчне шушында тыгып, чөнки безнең гаилә эше, бөтен туганнар, бөтен дуслар шушында дип әйтик инде. Команда. Шуңа күрә тагын да үсәргә әле. Бу сорауны миңа тагын бер 15 елдан бирсең. Алла берсә, насыйп булсын әле. 15 елдан соң сезнең иҗат иткәнегезгә ничә ел була? Әйдә шутлап чыгарыйк әле. 23 ел. 23 ел. Әйдә, алайса 17 елдан соң бирәм. Сезнең 25 яшен юбилей тамашасына килгән насыйп булсын. Амин. Бу тапшырда озын гомерле булсын. Амин. Рәхмәт, шулай булсын. «90, 60 на 90 инде бу Зинира. Тагы да шуны сокланып әйтәсем килә, субханалла. Рәхмәт бик зур. Тырышабыз. Гомумән менә ярый төз буйсын, менә сәламәтлекне тагы да саклап калыр өчен син гастрольләр вакытта тагы нәрсә эшлисең, Зинира? Әллә нәрсә алай эшкәнем юк инде. Менә саф һавада йөргәннәр бит инде. Хәзер теге 11 000 шагны үтәргә кирәк диләр, әйме? Мин уйлыйм әйтәм, сез гастрольләрдә йөреп аның берсен эшли аласыз, менә саф һава гына да күрәлмисез бит инде. Дөрестән дә без теге иртән төнлә кереп ятабыз, кичкырын гына чыгабыз гостиницадан. Аны үземдә уйлыйм инде, Ризат мәйтәм, әзрәк бигрәк теге бөтен кеше машинада җыю йөрмибез, әйме? Саф һавада йөрмибез. Дөрестән дә, шу бер кибеткә барып киләбез инде, су алып, әйме, шәһәргә әйберләр алып. Коллаген эшәм. Менә бөтен кешегә мин тәкъдим итәрем, коллаген эшәргә кирәк, чөнки хатын кызның барысы теге без көләбез инде. Даруларны алып куябыз, дары дип шул витамин Ризат белән әйтәм, 35+ уже 35 яшьтән соң барыбер әзрәк үзеңне карарга кирәктер инде ул. Һәр вакытны теге өйдән бит инде ул кыш көне ясыйлар бит әле, тояктан, иттән яхшы коллаген безгә кичкенәдән, ягъни ашагыз. Ул бит гел булмый холодец. Менә хотя бы шундый коллаген алып эшәргә кирәк. Сиңа да тәкъдим итәм. Рәхмәт, барсын да ишергә кирәк инде, чынлап та. Хәзерге экология белән шундый бит, хәзерге экология белән безнең тормыш белән нәрсә генә әйтсәң дә, витаминнар юкка гына чыгармыйлардыр инде, әзрәк составын укып, барыбер начарга булмас дибез дә инде без Ризат белән тырышабыз әзрәк витаминнар эшәргә. Авыл хуҗалыгы эшләрендә без инде беләбез, балалар тәрбияләүдә дә син бик таләпчәнсең, уңганлыгың пешерүгә, сыклангыч, чисталыкта сезнең өйдә хөкем сөрә дип торам. Менә бармы синең өеңдә тагы менә онытылып, рәхәтләнеп эшләргә яраткан эшең авыл хуҗалыгы? Менә авыл хуҗалыгы димим, үй хуҗалыгы эшендә. Всё, зотабыз. Гайсән
Гайсәне беләбез инде бик күптәннән Рамазановлар төркемендә хезмәт куя. Хәерле кичләр Гайсә. Хәерле кичләр, исәнмесез? Сине динозавр дисәм, син үпкәләмисеңме? Үпкәләмим, чөнки мин инде иң беренче Ризатлар белән эшли башладым. 7нче ел китте инде. Амин шулай тагын бергә эшләргә язсын. Ура! Димәк, сиңа җиңел һәм рәхәт алар белән эшлә. Уңайлы. Җиңелдән дә түгел, без инде үзебезне күз караштан уже аңлыйбыз. Шуңа күрә бик зур рәхмәт аларга. Ура! Ура, ура, ура! Рәхмәт Рамазановка. Ничә литр тир түгәм икән Ризат Рамазанов Уфа концертларын бергәндә? Ничә литр? Бер 2 литр китәдер дөресен икән дә, киемнәрне киптерергә баштарак теге белмәйдек. Нишләп киемнәр тегелгәннән соң әзрәк Бузыла башлый. Кибергә өлгерми, чөнки теге кайсы бер мәдәни йортларында торбалар булмый, теге яшелгән була, шуңа күрә үзебез белән 2-3 пешкә иртәбез. Аның тагын әле икесе биюче кызлар да, чөнки киптерергә кирәк аларны. Кыйммәтле костюмнар. Шуңа күрә бер 2 литр точно китәгел су эчеп торабыз инде. Чәй, су дип әйтик, тамакны гел ялгап. Күпме мәшәкате, күпме аның мәсьәләсе шулай бит артист тормышының. Бик җиңел дип уйлыйлар бит аны күп кенәләр. Һәр эшнең үзе инде ничек дип әйтим инде. Һәр эшнең үз авырлыгы. Без кайда шунда рәхәт диләр. Но иң мөһиме ничек дип әйтим. Залларың тулы булганда, тамашачыны көтеп торганда аның бер авырлыгы юк. Сөртенәсең дә, киптерәсең дә. Теге минем әни фермада эшләде инде. Мин теге концертлардан соң кайсы вакытта фермага кайтайм. Әни әйтәм, "Яу итсин, анда безгә бер тәмле пешер" дип инде. Менә бу тагы чыга дип. Килеп керәсең фермага дип әйтик инде, салкын кыш көнеме. Бүлмәдә яра җавын дип пешкә куелган киенәсең теге шу киемне. Шуннан шул бутыйлар белән башта астын җыештырасың. Аннары аны трактор этеп чыгара. Аннары салам таратасың. Аннары су шертәсең. Аннары синажын трактордан менә бу төшерергә кирәк. Капчык белән аны итәргә кирәк. Менә андый эштә эшләсәң нишәсең. Шуңа күрә теге һәр эшнең үзарлык бездән теге баш менә шул юллар дип әйтик инде. Шуңа күрә мин әзрәк кенә теге әйтәм, кайсы бер кешегә теге әзрәк кенә борынның ишеме чиләгеләр дип әйт индеме. Шуңа күрә әзрәк гел шундый җиргә төшеп тора кирәк. Шундый авыр хезмәттәшләрдән бар. Шуңа күрә без концертларда безгә мәсәлән менәләр теге апа дип әйтик инде. Күренеп тора инде эшләгән теге каяндыр килгән бер чәчкәсен тоткан билетны алып килгән. Аңа йөрәгемне өзеп бирергә мин әзер, чөнки күпме хезмәт ул кулларда, күпме анда авыл кешесен гомумән зурларга кирәк, чөнки авыл хезмәте шәннәрен мин гомумән үзем дә авыл җегете. Шуңа күрә хезмәтегез бик авыр. Әле бүген менә безнең концертыбыз авыл хезмәтчәннәре көненә дип әйтик инде. Без җырлап килдек, менә туры килде. Шуңа күрә авыл хезмәтчәннәренә бездә авыл балалар хөрмәт итәбез. Авыр эшегездә зурдан зур уңышлар сезгә. Котлыйм әле беренчедән сезне Башкортстан Республикасының атказанган артистлары исеменә лаек булуыгыз белән. Сез чын мәгънәсендә лаек. Сез чын мәгънәсендә халык мәхәббәтен яулаган. Инде хәзер Уфабызда, районнарыбызда тулы заллар җыйган шундый оста, талантлы артистларыбыз. Куанычлы булсын һәм инде тагы да әле матур исемнәр алырга сезгә Аллаһ Тәгалә көчен бирсен. Менә гади генә сезнең шушы гастрольләрдәге бер көнегезне Уфадагы белеп китәсе килә. Тамашачыларга да кызык булыр диме? Менә Уфада 4 көн булдыгыз, нәрсәләр белән шөгыльләндегез? Кайларга бардыгыз? Концертны куябыз, хәзерәк кенә кибенәбез, сөртенәбез дигәндәй фотога төшерергә чыгабыз. Фотосессия, шуннан соң инде җегетләр белән утырып бер чәй эчәбез, һәр программадан соң нәтиҗә ясыйбыз. Шуннан өйгә кайтабыз, җунып чыгабыз да, авабыз йокларга.
Иртен тұрып зенері мені ертеңгі оша әзірледі бейт егенде шуны ашибыз да. Мен анда кетем өзімнің ішлер Уфадан индер болып, зенері инде тағын өзінің ішлері, шундан макияж, визаж и тағын шушы концерт залына. Менә гүл шоу. Үтеге кете ул көн дөрестән дә тәгә менә 4 көн үзебездә Ризат белән шул хәтле көттек үзегеп көттек. Аны бит дулкынланып көтәсең, серьезный Уфа концертлары дип ашкынып көттек тә үтте дә китте. Үзебездә сизмичә дә калдык. Кая үтте ул мәйтәм, ничек үтте ул айны. Рамазановлар, яратабыз сезне! Әйе, безнекеләр булсалар, дерсел китеп бийләр. Дусларым, ялгышкан булсам сүзләрне гафу итегез, Рамазановлар. Гафу итәргә, әмма дә ләкин бу җырга менә карасалар, тамашачылар, һәм мин дә инде матур итеп, бии рәхәт итеп сөйлисем килә, дусларым. Алар шул хәтлем веселыйлар, матурлар, искиткечләр. Без бик шатбыз шушы концертка килүгә. Бик матур күлмәк. Субханалла, бу күлмәкнең хакы күпмерәк ул? 3 тавыкта бер савып. Гастрольдан өйгә кайткач, менә иркен үзегезгә генә булган вакытыгызның кадерен ничек беләсез, нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Балалар белән. Балалар белән без көне буе балаларга багышлыйбыз инде. Анда да гына теге килеп чыга, менә мәсәлән, 10 көнгә шәп китәсең, эшләр шулай күп җыела. Анда инде мен зинерәдә хотя бы синтер мин шәп крем бер 2-4 сәгать каннары зинерә. Ә инде бөтен эшләрне бушатсак, яллар бер 3-4 көндәксә, бер көнне пешереп, балаларны уен җирләренә алып барып инде, әйме? Торговый центрларга дип әйтгәндә, аларны уйнатып, аларның күңелләрен күрәбез. Чөнки алар шул хәтле көтәләр һәрбер көнне, һәрбер сәгатьне шутлап. Бәлки Рияз бигрәк тә инде. Теге әйттем дә, улым әйтәм, хәзер тиздән кайтабыз. Тиздән түгел бүген дип ул һәр вакыт безгә шулай көтеп ала. Шуңа күрә балалар белән барырга тырышабыз инде. Сер түгелме? Нәрсә бармы җырдан башка, иҗаттан башка? Бидан авайда нәрсәләр юк, вакыт та юк дөресен әйткәндә. Теге концертлар булмаганда коронавирус вакытында фитнеска йөреп алдым инде мин. Әтисе безне балыкка йөрергә ярата иде. Без әни белән кайнана белән көлә идек инде. Сабага кайтабыз да, шундый җыенып чыгып китә. Мин аңа шундый яхшы набырлар да бүләк иттем. Үзе шулай кызыксынгач инде. Төшеп китә. Әни инде, ой, хәзер табарларны кыздырып куябыз ди. 2 яшьлек кичтәки генә балык белән килеп килә иде. Шулай көләбез, шундый үзе менә хыялланып, шуны яратып йөри иде ул вакыты булганда инде, әйме? Мин белмим инде шул идеягә инде, идея вакыт булса, тәмле ризыклар пешереп, балалар белән андай теге ничектер Рәсемнәр ясау, шигүләр нәрсәләр тегеп утыру. Гөлләр инде ул теге. Әйе, мин гөлләр яратам, кибетләргә барып, әйе, шулар белән мәш киләм. Балаларым шикелле бик яратам гөлләр. Шуңа күрә тамашачылар да гөлләр бирәсә, мин бик куанып аламын. Уңыштар, бәхет, гаилә шатлыклары булсын. Матур итеп шулай шул кадәр күп тамашачы булсын. Заллар туп-тулы булсын. Ризат белән Зинираның концертына икенчегә киләбез. Без бик шатбыз. Шоу, концерт программасы еще да яхшырак, еще да матуррак. Без алар өчен бик шатбыз. Алла бирсә, киләсе елга тагын киләбез. Шундай энергетика, музыкалар бик матур, ныгы шады. Зур рәхмәт әйтәсем килә бөтен шундай ясаган өчен концертка. Концертлары бик матур, исән һау тада тигез гомер итһеннәр. Исән һау булһыннар.
Кадерле тамашачылар, бүген Яшьләр сарайында 4нче көн Башкортстан Республикасы атка саган артистлары Ризат һәм Зинира Рамазановларның концерты шоу гөр килде. Бүген залда безнең кызу энергия тантана итте. Әйе дуслар, бүген рәхәт булды, бүген дәртле булды, бүген без рәхәтләнеп көлдек, елмайдык, бийдек, җырладык. Зур рәхмәт сезгә, безнең яраткан парларыбыз. Уфа сезне ярата. Киләсе елларда тагы да өстәмә концертлар белән сезне көтеп калабыз. Ә мин инде шушы мизгелләрдә Роза Хәйруллина сезнең белән сау булышам, дусларым. Төгәл бер генә атнага. Һәрвакыт мәхәббәтле һәм инде изге матур уйлы булып кына яшәргә омтылып яшәгез, дусларым. Сау сәламәт булыгыз.